Апасның комбайннар кергән беренче һәм әлегә бердәнбер кыры. Бүгенгә 120 гектарда көзге арыш егылган. Теге атнада без моны җыктык. Менә хәзер бүген беренче көн кереп карыйбыз. Әле барыбер теге влажныйрак арыш. Өлгереп теге кибеп бетмәгән. Һәр көнне карыйбыз башакта ничә влажность. Дамир Вәлиуллин быел кырда 22 сезонын ача. Узган саен басуларны карап, тизрәк өлгерүен көттек, ди. Зирәк җана, комбайннар жаңа. Алар 62-не кырыйга куя, 18-20-гә нитә яшьне кире әйләндерә кайтара. Ничек эшләмисең? Эшләгән дәвердә иң күбе 23 мең центнер уңыш җыйган, арттырырга исәбе бар. 5 ел элек мин эшләдем комбайнда, 65 центнер чыкты гектарыннан. Быел яхшы кырлар бар шундый. Агрофирманың 7 бригадасы 38 комбайны урып җыюга әзер. Колачлы эш августта башланачак. Ике смена безнең әзерләнгән. Төнлә белән дә без суктырабыз, көндез җыгабыз, төнлә белән суктырабыз. Безгә бодай әле өлгереп килә, восковой свеличта гына. Әле бу бер ике атнасыз, ун атна ун көнсезләре өлгереп җитми. Бу инде безнең погодный условияләр белән связано. Чәчүләр дә соңга калды. Шулай ук язда салкынрак килде быел. Узган ел республикада көзге культураларны җыюга июльнең беренче яртысында ук керешкән иделәр, быел ике атнага соңара. Явым төшемнәр безне быелгы елны яхшы яудылар. Шуңа күрә инде безнең быел кырларыбызда урожай бар. Быел инде көзге культуралар раздельный уборка белән алырга дип планлаштырабыз. Шуңа ни дигәндә тигез өлгерми. Игеннәр соңарып өлгерсә дә уңыш мул булырга охшаган. Апас кырларыннан узган ел гектарыннан 13 центнер җыеп алынса, быел 60 центнерга өметләнәләр. Дөрес, кырдагысы түгел, амбардагысы ашлык диләр. Урып җыю вакытында да һава торышының әйбәт торуы кирәк. Быел инде 60 центнердан да югары уңыш көтәбез, биологик урожай шулай дип торабыз. Быел басуга беренче булып чыгучылар исемлегендә Нурлат, Арча, Буа, Яшел Үзән, Апас, Алексеевск районнары. Нурлат районында суктыралар арпаны. Бу безнең мал-туарга ашырга бара торган инде ризык дип әйтергә кирәк. Ул югарырак дымлылык белән Яшел Үзән районы һәм Буа районнары бүген кереп киттеләр уже уборкага. Башка районнарда әлегә әзерлек бара. Комбайннар паркын махсус комиссия карап кабул итә. Зәйдә әйтик, уракка август башында гына чыгарга ниятлиләр. Һәрбер культурада, һәрбер хуҗалык эчендә, һәрбер район эчендә даже һәрбер басуга карап, культурасына карап, өлгерүенә карап, индивидуально төшәчәкләр инде, эшкә керешәчәкләр. Республикада быел чәчүлек мәйданнары 2 миллион 700 мең гектардан артык, миллион ярымы бөртеклеләр. Эшне кайчан башлауга карамастан, игенне түкми, чәчми җыеп алу бурычы тора. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.